Ширик турындагы бүлек. Шириктән булып тора йөзек, җеп, миләш тагу, үгез башын, күзләр, иске аяк киемен элеп кую, ниндидер чүпрәкләр, язмалар, бака, арыслан кую. Өйләренә, машиналарына ат дагалары, ниндидер чүпрәкләр эләләр, кара күздән, зәңгәр күздән, тфу-тфу, күзе артына китсен, яман күзе бүтәнгә дип әйтәләр. Өйгә керүчегә пәйгамбәребезгә салават әйтеп кер дип әйтәләр. Миңа күз тидергән кешенең күзенә чыбык ләксен. Миңа кешеләрнең күзе тиде, ләкин бөек тәхетнең Раббысы мине коткарды. Һәм шулай ук күз тиюдән башка төрле ырымнар әйтәләр. Я кардәшем, кайбер кешеләрдән син мөшрикме дип сорасаң, юк диячәк. Ләкин ул эшләгән нәрсәләр гаҗәеп. Өенә, машинасына, терлегенә үгез башлары, ат дагасы, сәйлән күзләр элеп куя. Монысы бигрәк тә киң таралган. Я инде 55 саны төшергән уч төбен куялар. Шулай ук күз тимәсен агачка сук дип әйтүләре. Агач күз тиюдән саклыймы? Кемдер ат дагасы, кемдер түгәрәк тимәләр, кемдер ниндер агачлар куллана, диңгездән нидер алып кайталар. Ни өчен? Килгән бәладән котылыр өчен. Я инде киләсе бәладән саклану өчен. Чынлыкта бу бик мөһим мәсьәлә, чөнки бу кешеләр арасында киң таралган нәрсә. Шуңа күрә бу мәсьәләдә чыгарма юк. Ягъни балаларга, машиналарга һәм башка нәрсәләргә эләргә рөхсәт ителгән әйберләр юк. Машина, йорт хуҗасын, я инде әти-әнине алыйк. Әгәр аларның берсе шушы без санап үткән нәрсәләрнең берәрсе үзеннән үзе ниндидер файда китерә, я инде саклый дип уйлый икән, бу зур ширк була. Ә инде бу әйберләр файда килүгә, я инде бәладән котылуга бары тик сәбәп кенә дип уйлый икән, монысы кеше ширк була. Әгәр бу кеше гыйлемсез икән, без аны Гимраннан хәбәр ителгән хәдистә килгәнчә өйрәтергә тиешбез. Әгәр бу кеше шушы элгән бөтүләренә, куйган нәрсәләренә инануы юк икән, без аннан сорыйбыз. Ни өчен бу нәрсәләреңне тактың дип? Мин аларга ышанмыйм, былай гына тактым дип җавап бирсә, син шушы начар гамәлең белән зур гөнаһларның берсен эшләдең дип әйтәбез. Чөнки син шушы гамәлең белән мөшрикләр белән килешәсең һәм башка кешеләргә явызлык ишекләрен ачасың. Шуңа күрә нидер элү, тагу тыела. Нәрсә өчен генә булмасын. Кемдер әйтергә мөмкин, мин машинама чәчәкләр эләм, бар тик матурлык өчен дип. Без аңа бу очракта проблема юк дип әйтәбез. Ләкин сәфәр дугасын, я инде машинага утырганда укый торган дуганы элеп куерга кирәкми. Ятла бу дугаларны. Я инде ятлый алмасаң, бар да шуңа салып куй. Шулай кайберәүләр машинага Коръән, я инде дуга куй, юл хәлакәтләренә эләкмәс өчен дип әйтәләр. Пәйгамбәребезнең, Аллаһның аңа салаваты һәм сәламе булсын, шулай ук утырып йөри торган хайваннары бар иде. Ләкин ул берсенә дә бер нәрсә дә элеп куймады. Әллә юл хәлакәтләренә эләккән машиналар арасында Коръән яңда дуга куелган машиналар юкмы? Безгә кадәр булган сәләфләребез шулай ук моны нәрсәләр эшләмәделәр. Аллаһ Субханаху ва Тәгалә Коръәнне машиналарга яңда балаларга бөти иттереп тагып, ул аларны сакласын өчен җибәрмәде. Мондый гамәл Коръәнгә карата игътибарсызлык, шапшаклык. Әгәр сабый балага Коръән аятлары белән нәрсәдер элсәң, аңа баланың бәүле эләргә мөмкин. Я инде бала чага шы Коръән белән бәдрәфкә керүләре бар. Шуңа күрә мондый нәрсә тыелган. Бөтиләргә килгәндә, әгәр алар Коръәннән булмаса, аларны тагу ширк була. Ә инде Коръәннән булса, аларны тагу гөнаһ була. Чөнки Пәйгамбәребезнең эшкерү һәм бөтиләр турындагы гомуми тыю астына эләгә. Ибн Масгудтан килгәнчә, әгәр безгә кадәр булган тақва сәләфләребез берәр нәрсә турында макрух дип әйтәләр икән, бу харамны аңлата. Ярар. Без бөти элүнең харам икәнен әйттек. Шулай ук без әйттек бөти элүчеләрнең хәле хакында. Я инде ул зур ширккә эләгә, я инде харамга. Ә инде аның бу нәрсәләр турында белеме юк икән, безгә аны өйрәтергә кирәк.
Әгәр ул бу бүтиләрне болай гына тага икән, аларга ышанмыйча, ул шулай ук зур гөнаһка эләгә. Чөнки ул бу гамәле белән мөшрикләргә килешә, охшый һәм кешеләр өчен явызлыкка ишек ачучылардан була.